Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә. Я переведу, поверну вспять, и туда, где ждут еще не спят. Ты перед тем, как повзрослеть, мы замечали звезды. Миллиард минут — это пустяк. Годы пробегут, и вернусь я. А ты оставь на кухне свет, если вдруг буду поздно. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Хәерле көн, кич, иртәләр. Кем кайда яши һәм кайчан кабызгандыр бит телевизорларны. Хәзерге мәлләрдә нинди генә җитди эшләр башкарсагыз да, бүген мин сезне туктап, уйланырга чакырып калам. Юкса, агалар арабыздагы бик күп әүләр. Тормыш агымында табигать биргән бер тизлектә дияр идем. Рәхәтлекне тоярга мөмкинлек ачучы кызылыкны да, дәртләндергән биклекләрне дә туймыйча, янәшәдә чәчәк аткан матурлык һәм гүзәллекне сукырлардай һич кенә дә күрмичә. Вместе с ветром, наближающим сегодня на радостях мой родной. Домой, домой, вместе с небом, и оно ведет меня за руку за собой. Домой, домой, домой. Бүгенге тапшырыбыз герое кешелек дөньясына күңел күзлеген ачырга ярдәм итү максатыннан чыгып эш итә. Һәм ул безгә матур, мәгънәле итеп яшәү, киләчәктә үкенмәслек итеп гомер кичерү серләрен ачып бирергә омтыла. Яшәешнең ямен, тәмен һәм гамын аңлатырга тырыша. Таныш булыгыз. Айсылу Насыйбуллина, Казан шәһәрендә эшләп килүче, яшәү сәнгате, искусство жить исеме белән танылып килүче мәдәният, сәнгать, әдәбият, музыка, кинематография һәм башка төрледән-төрле юнәлеш агымнарны берләштереп, дөньяга танытучы, кыскасы кешеләргә сыйфатлы яшәеш серләрен ачып бирергә омтылучы, иҗади проектны оештыручы талантлы милләттәшебез. Мәдәни агарту өлкәсен үз эченә алган, фәлсәфи уйлануларга да, алдынгы мәгариф адымнарына да урын тапкан әлеге проект сыйфатлы яшәеш өчен бик тә кирәк булган, әмма һич кая ачыктан-ачык итеп язылмаган кагыйдәләрне күп чагында конкрет мисалларга таянып, аңлатып, өйрәтүне күз алды. Тапкыр һәм тәвәккәл, уңган һәм булдыклы җитәкче дип сүз тоталар Айсылу Насыйбуллина хакында, хезмәттәшләре дә ул башкарган игелекле эшләр белән якыннан таныш булган башка бик күпләрдә. Кечкенәдән җыр, музыка, театр, кыскасы иҗат һәм сәнгатьнең бар төре Айсылуның кызыксынуын җәлеп иткән. Гүя якты дөньяларга ям өстәүче һәр нәрсә аны үзенә тартып торган диярсең. Хәзер сез экраннарда күргән 38 яшьлек гүзәл ханым безнең бүгенге тапшыру герое, эшендә бары тик алдынгылыкны үз иткән креатив җитәкче булса, гаиләдә иренең яраткан сылу хатыны ул. Матур парның мәктәптә укучы яшь үсмерләре, үзләре кебек үк ягымлы кызлары да бар. Айсылу Насыйбуллина белеме буенча филолог, бу өлкәдә фәннәр кандидаты. Татар һәм рус телләреннән кала, инглиз һәм испанчада да рәхәтләнеп, аңлап һәм аңлатып аралашырга сәләтле кеше. Психологиядә дәрәҗәле исемнәр алып, бу өлкәдә күләмле фәнни хезмәтләр башкаручылар рәтеннән түгел ул түгелен. Әмма шулай да кеше күңеле һәм тирәнтен кичерешләре аның өчен бик тә әһәмиятле. Минем яшәү ямен аңларлык һәм башкаларга аңлатырлык акыл аңларны, сихри көчләрне кайлардан аласың син? Сылу кыз Айсылу дигән сорауга җавап биргәндәй, ул Казаныбыз буйлап үзе сайлаган сукмаклар маршрут белән матур бер сәяхәткә чакырды. Шунда аңлатырмын барсында ди, шаян, шук һәм тәвәккәл ханым. Калган күркәм сыйфатларын сәяхәттә күрербез. Беренче тукталыш аптырап калды.
Минем өчен дә якын булган Казанның Шамил Усманов урамы. Тылсым дөньясы телевидение булып чыкты. Баксаң тапшыруыбыз героендагы мин кызыксынган кешеләрнең шишмәләрдә чыганагы нәкъ менә телевидение белән бәйле. Очар күбәләкле, ямлы кышлы, әкияттәй баллы бала чакта ук ята икән. Әле мәктәптә укыган чакларда ук ул вакытта әле Әхмәтшина фамилиясен йөрткән Айсылу республикабызның бар яшь үсмер кыз һәм егетләре үз иткән тамчы тапшыруның алып баручысы буларак та. Аның астабәле еш кына җырлап, биеп тә күренгәләгән ул зәңгәр экраннарда. Инде шул яшь үсмер чакларда ук миңа калса, ул үзен бүгенгедәй тәвәккәл, горур тоткан. Алда безне күңелле яллар, җиләкле җәй көтә. Кадерле дуслар, без сезнең каникулларны күңелле, файдалы үтүен телибез. Көзгә хәтле сау булыгыз. Мин инде монда үземдә ничә еллар буена булмадым. Мин монда ничә ел булмаганмын. Кара исеңә төшерә әле, менә беренче тапкыр телевидениегә килдең, килеп келәккән мәлләрне дулкынланудан абынмадыңмы баскычларына менгәндә? Дулкынландым, ансын хәтерлим. Миңа бит инде ул вакытта ничә бер 12 генә яшь иде. Бала бит инде, бала. Дулкынландым, абынмадым, ләкин хәтерлим һаман. Син тормышта гомумән абынырга яратмыйсың? Юк, яратмыйм. Мин бик караштырып кына йөрим аяк астыма. Камераны хәтерлим. Анда саный башлар бит әле 10, 9, 8, 7 менә шунда иде. Анда инде менә йөрәгем ничек дерелгәнне хәтерлим ансын. Теге менә ул теге тамчыры тапшыруының теге мелодиясы хәтереңдәме? Булай хәтерлим инде заставкаларда ничек әйтәләр, заставкаларында әз генә хәтерлим. Менә шул моментта йөрәк дерелди башлый инде аннары. Шул күрәсең заставкалардан әйтергә кирәк бит нәрсә булса да мотор итеп җылмаеп. Ул текстларны ничек өйрәндек инде без. Бөтен гаилә белән өйрәндек. Ул әтинең эше күп име, әнинең эше күп, барыбер кайтып кич белән җылый яттан шул текстларны өйрәндек бит. Менә мин аларга бик рәхмәтле аның өчен. Чөнки менә монда эшләүнең тәҗрибәсе минем тормышымда бик зур роль уйнады. Кешеләр белән аралашырга өйрәндем. Өй алмаска өйрәндем. Камерага сөйләргә өйрәндем. Ярар интервьюлар әзмәз булса да бирергә өйрәндем. Кешеләр белән аралашырга хәзер минем эшемдә бик ярдәм итә бу әйберләр барысы да. Әмма шулай дагы алып барышы булмадың. Җырларга яратсаң да җырларга сәхнәгә китмәдең. Ярар минем хобби булып калдылар алар. Хобби минем. Ярар сине тормыш агымнары кайларга алып китте соңрак сөйләр безгә. 10-11 класста инде мин тамчыны алып бармадым бит. Мин анда нык укыдым инде. Чөнки минем шуны хәтле укысым килгән иде университетта романо-германская филологиядә. Аллага шөкер, ул минем хыялым тормышка ашты, чөнки инглиз теле минем өчен приоритетта иде ул вакытта. Бик яраттым мин инглиз телен. Шуңа күрә романо-германская филологиягә кердем. Аллага шөкер, кызыл дипломга бетердем. Аннары соң инде мине аспирантурага алдылар. Кандидатская диссертацияны якладым, эшләп тә алдым мин анда шул вакытта. Инглиз телен укыттым үземнең факультетта. Аннары соң инде үзебезнең мәктәбебезне ачып җибәрдек. Укытырга мин бик яраттым. Мин 12 ел гел башымны күтәрмичә укыттым. Син бүген безгә ул җирләрне күрсәтәм дигән бит. Күрсәтәм. Аның исеме дә шундый матур. Моны хатамашларга әсер итеп калдырыйк әле. Әйе. Киттек. Күрәбез, Айсылуның яшәү ямен аңлап аңлату сәләте тамчылардан башланган булып чыга. Тамчылардан һәммәгез белә булса кирәк, күлләр җыела. Мин уйлап тапмадым. Халкыбызның акыллы фикере бу. Үземнән бар тик шуны өстим. Моның өчен тик вакыт, кайчагында хайран зак вакыт һәм еллар буе тәҗрибә туплау кирәк. Һәр очракта диярлек. Шулай бит. Икенче тукталышыбыз нәкъ менә шундый тамчылардан җыелган булса кирәк, күл тирәсендә иде. Казанның Идел буе районында урнашкан, тапшыру героеның күңеленә хуш килгән бик тә якын булган урыннар биредә. Хәзер сездән экраннар аша күрә алган, әлеге күл янәшәсендә генә Айсылуның яраткан әбисе 80-нән артык хөрмәтле яшен тутырган Зөһрә ханым гомер кичерә икән. Кызганыч, без килгәндә сәламәтлеге какшау сәбәпле очрашып сөйләшә алмадык әлеге күркәм кеше белән. Әмма биредә безне тагы бер Айсылуның үзе кебек нурлы ай бөртеге, аның кызы Айсинә каршылады. Карт әбисендә кунакта ул да еш була икән. Каникуллы җылы җәйләрдә бигрәк тә. Кемнәр бар монда? Кызлар.
Салам, как дела? Әмма шулай да бүгенге көн техник мөмкинлекләреннән файдаланып, таптык без Зөһрә ханымның бәхетле әби буларак гөрләшеп оныклары белән мәш килгән шакларын матур итеп искә алу чарасын. Әйдәгез бергәләп гаилә архивындагы уникаль кадрларга күз атыйк. Монда без тырыша чәч үрүмәлләрен күрәбез. Бу юлысы өйдәге сәхнә түрендә әби бабай һәм аларның ике ыныкчыгы. Искиткеч матур истәлек. Шулай бит? Ямли яшәеш хакындагы әңгәмәне хуплап диярсең, без сөйләшкән арада җәйге җылы матур яңгыр да сипкәләп алды. Кызыңны кем итеп күз алдына китерәсең? Профессиясе буенча, һөнәре буенча. Менә Айсилә гел икенче кеше ул, менә гел ул ничектер шуның хәтле креатив. Шуның хәтле креатив. Мин инде кайсы вакытта көләм әйтәм, ярар. Мин инде нәрсәдер ниндидер идейный кеше инде мин үзем проектлар буенча шундый глобаль әйберләр менә кулы белән бик әйбәт эшли. Менә ул тегергә ярата мәсәлән. Мин инде әйтәм кайсы вакытта мин Сәдәфнәдән тегә алмыйм. Менә минем өчен менә Айсилә ул әйберләрне эшли. Менә гел кулы белән бик талантлы. Әбисеннән, бабасыннан килгән. Менә бөтенесенә шулай кушылган. Ул матур, ул букет та ясый ала ул. Ул һәрбер яраткан кешесенә бүләк тә ясый ул. Менә булай гына. Снова слышу этот шепот прибоя. Кто я? Где мое сердце? Знает лишь одна вода. 100 раз обещала им не спорить, но влечет вновь меня море, как будто я его волна. Каждый новый шаг, каждый поворот, каждый след и знак вновь меня ведет. В больших ветров и бездонных вод я хочу уплыть. А в глазах каждый день океан бескрайний меня зовет за горизонт. Вот бы парус поднять, путь отправиться дальний. Он свет прольет. Все то, что там меня так долго ждет. Менә син бүгенге көнгә ничә тапкыр үзеңнең хезмәт юлын үзгәрткән шулай инде. Башта журналистикага барган. Журналистика бит ул яшь чакта. Ул бит инде гел. Барбар языштыргалансың бит, шулай бит. Юк, мин язмадым. Мин шул тамчы тапшыруны алып баручы булдым. Ничектер сөйләргә миңа җиңелрәк иде ул вакытта. Тик язу буенча түгел. Аннары укытучы. Аннары соң укытучы. Һәм инде үз җилкәңә шундый авыр йөкне алгансың. Авыр түгел, Альберт. Һәммә кешене матур итеп яшәргә өйрәтү. Матур итеп яшәргә өйрәтү, белмим инде ул бик яшәргә өйрәтәбезме, юкмы инде. Сәнгать, кинематография. Мин эгоист, менә тагын бер тапкыр әйтәм. Мин эгоист кеше, мине шулай дип әйтәләр, чөнки менә мин нәрсә белән үзем кызыксынам, нәрсә миңа кызык, менә китап укысы килә икән, мен әйтәм әдәбият. Менә монда музыкада да нәрсәдер беләсе килә, монда мен әйтәм, төрле һөнәрләрдә нәрсәдер беләсе килә икән, менә шундый экспертлар килеп чыга янымда. Мин алар белән бергә өйрәнәм ул әйберләрне. Мин бит инде ярар, мин бит аларны бөтенесен ничектер кушыштырып, бөтенебез бергә нәрсәләр эшлибез, ләкин мин бит ул лекцияларга һәрберсенә җырим. Безнең яраткан сүз коллаборация. Коллаборация мин яраткан сүз, чөнки безнең экспертлар бөтенесе бергә, без менә төрле яклап. Татарча аңлата, коллаборация нәрсә? Бер-ике төрле фикерне алып, эшкә теп аны тыңлаучыларга тәкъдим итү. Шулай аңлады, дөресме? Әйе. Күптән түгел генә философский завтрак булды безнең, анда без Сократ фәлсәфи иртәнге аш. Кара ничек матур яңгыр, я? Сез әйткәч бик матур. Сез әйткәч матур яңгыр, ярар, фәлсәфи иртәнге аш. Иртәнге аш. Татарларда иртән дә аш була. Обедта да. Әйе. Менә шул иртәнге аш вакытына без Сократ турында сөйләштек. Сократның сүзләре миңа шуның хәтле шимәйтән бигрәк туры килә икән миңа дип уйладым мин. Ул нәрсә дип әйтә? Я знаю, что я ничего не знаю. Әле аның дәвамы бар икән бит. Но другие и этого не знают. Менә бит инде яхшымы? Мин беләм
Бер нәрсә белмәгәнемне Бер нәрсә белмәгәнем беләм, әмма калганнар моны да белмиләр бит әле. Менә мин әйтәм, бигрәк туры килә бу миңа. Чөнки мин чынлап та әйтәм, мин белмим бөтен әйберне. Шуңа күрә бу проект бар, чөнки безнең беләсебез килә. Анарсын уйлыйсың да инде кайсы вакытта ул горе атыма дип әйтәләрдер инде. Уйлыйсың, эй Алла, моны да белмим, монысын да белмим. Әмма бу Сократның сүзен ишеткәч шундый тынычландым. Әйтәм, әмма башкалар аны да белмиләр дип әйтәм, ярар әле. Моны тормыш дип итеп алырга була. Кем белгән, мин үзеңне тынычландыру өчен бу психологларга бер яхшы сүз. Әйе. Күп кеше менә мәктәпкә барганда, егез давай дип тапшырганда, тегене тапшырганда белмим дип баралар. Эй, аптырама. Үзеңне тынычландырасың анарысын. Әмма калганнан да белмим. Шуңа күрә гомер буе укырга без риза. Хәзер менә яңа идеяларыбыз килеп чыкты. Айсылуга ай турында тагы бер сорау. Айга караганда нәрсә күрәсең син инде? Шул ук Зөһрә кызны күрәсеңме? Киянтә күтәреп су белән барган. Әллә башка әйберләрме синең? Бу фәлсәфи проект җитәкчесе буларак башка төрле фикерләр бар. Бик күп әйбер күрәм, Альберт. Бик күп әйбер күрәм, чөнки безнең бит проектта юнәлешләр бик төрле. Безнең бит анда әдәбиятта, музыкада, кинода шул айга карап шул бөтен әйберне күрәсең дә инде. Ул бит идеялар каян киләсең. Менә шул уйланып карыйсың да. Монда бер әйбер килеп чыга, тигендә икенче әйбер килеп чыганнарысын инде белгечләргә әйтәсең дә, алар әйтәр, шәп Айсылу шәп әйбер, әйдә менә булайрак итеп эшлибез дип бергәләп анарысын инде кызыклы лекциялар килеп чыга. Минем уйлавымча, ничектер ай миңа энергия бирә бугай. Айсылу исемеңә дә туры килә. Менә миңа шулай шикелле. Аннан бер нәрсә бар, беләсеңме? Синең бит ай үзең әбиең Зөһрә. Әйе. Анда Зөһрә кызы була, шулай бит? Әйе. Айда Зөһрә кызы бар. Әйе, дөрес. Әйдә, сез әбиләреңдә кунакта. Аның турында сөйләп китәбезгә. Безнең хәзерге моментта моны төп әйтеп була, чөнки безнең бит үзегез беләсез, әтиләр Мәскәүдә торалар, энекәш тә Мәскәүдә, минем иптәшем ана Чаллыда эшли, без монда кыз белән, шуңа күрә монда инде без бөтенебез бергә очрашабыз. Менә монда Казанга киләбез дисәләр, без инде киләбез менә монда Дәваниләр янына. Дәванибез Аллага шөкер исән сау. Зөһрә Дәванибез ул монда. Бу көч бирә торган җир. Көч бирә торган, чынлап та. Дәват инде кызганычка каршы безнең белән түгел хәзер, ләкин аның энергиясе гел монда. Менә ул бөтен үскән матур агачлар, бөтен үскән әйбер ул Дәватиның кулы. Үзе үстергән әйбер. Миләшләрендә ул тотты. Миләшләр, безнең әйе бик матур миләшләр. Роза урамындагы розалар да, менә барысы да әйе безнең Дәвати бик ярата инде бакчада эшләргә. Менә шуңа күрә без хәзер менә ничә ел Дәвати безнең белән түгел, әмма без барыбер бөтенебез бергә һәрберебез булдыра алганча инде тырышабыз, менә монда тәртип булсын өчен. Менә кызыксынган бармы? Менә сезнең бу төп йортта бабагыз утырткан агачның иң күптәнгесе, иң карты кайсы? Иң карты сез менә карагыз безнең менә бу чыршыга. Чыршы. Нинди зур икән. Ул бит менә шуның хәтлеген әйде. Димәк, сезгә яңа ел каршыларга килергә була монда. Менә, әйе. Монда йөзләп кеше килсә дә бигә бу чыршыбыз бик зур. Менә ул Дәватиның кулы белән утыртылган чыршы. Әле син миңа бер сөйләгәнең монда урам буйлап барганда, Дәватидан безгә күчкән тел байлыгы да дип менә. Бармы шундый? Дәватидан да, бабайдан да, ике яктан да. Алар бик сәләтле кешеләр булганнар, барыбер бик укымышлы. Берсе әниеңнең әтисе, берсе әтинең. Әйе, безнең менә Дәвати ул бит инде педагог гомер буе. Шуңа күрә мин инде педагогикага киттем, чөнки безнең әни дә, ана Лилия апа да безнең бөтен туганнар әни ягыннан бөтенесе педагоглар. Бабай турында әйтә алам, әйе, ул телләргә бик оста иде. Менә сугыш вакытында кая эләккән, Польшага барса, поляк телен полякча сөйләшә башлаган. Бүтән җиргә эләксә, менә ансы безнең телләр яратуыбыз аннан күчкәндер дип уйлыйбыз. Әби дә безнең Дәванидалар бик сабыр, менә чын әйе, менә татар хатыннары инде. Кыймаклар пешереп, пешмаклар пешереп, барыбер алардан да бик күп әйбер безгә сиңгән. Каян килә бу яшь шибәр ханымга тәрбия өлкәсендәге акыллылык, балалар гына түгел, өлкәннәрне дә үз артыннан ияртә алырлык оештыру сәләте дисезме? Әлбәттә, беренче чиратта гаиләдән булып чыга. Ике яктан да уңган, булган, тырыш әби-бабалары хакында тапшыру герое бүген сөйләде инде безгә. Айсылуның әти-әнисе дә күркәм, дәрәҗәле булган кешеләр.
Алар күптән түгел үрнәк гаилә булып бергә яшәүләренең 40 еллыгын билгеләп үткәннәр. Тапшыру героеның әтисен, Равил Калимулла Әхмәтшины бүген Татарстанда гына түгел, Рәсәйдә дә күпләр беләләр. Татарстан Республикасы премьер-министрының урынбасары, вице-премьер, Татарстан Республикасының Россия Федерациясендәге вәкаләтле вәкиле ул инде зак еллар. Татарстан ихтыяҗларын Рәсәйдә алга сөреп, гаиләсе белән Мәскәүдә гомер итсә дә, бик еш эш белән хезмәт вазифаларын үтәгәндә Казаныбызда да була хөрмәтле кеше. Балаларының, оныкларының уңышларына чын күңелдән шатланып һәм горурланып яши ул. Тапшыру героеның әнисе дә, Гүзәлия ханым, төшеп калганнардан түгел, гел алдынгылар рәтендә. Гомере буе хөрмәтләргә лаек профессия вәкиле, педагог булып эшләгән, зур тормыш тәҗрибәсе туплаган, уңган һәм булган кеше ул. Тәрбияви алымнар, оештыру сәләте Айсылуга әтисеннән килсә беренче чиратта, затлылык, итагатьлек нәкъ менә әнисеннән күчкән булса кирәк ахры. Соңгы елларда әлеге гаиләдә бер матур гадәт яшәп килә икән. Һәм аны бүләккә җыр дип атасаң, асылы күрсәтелә, аңлатыла кебек. Җырны моңны инде күптәннән үз итүче тапшырубыз герое, үзе һәм кызы Айсилә башкаруында матур клиплар төшереп, һәрдаим шатландырып тора икән якыннары. Хәзер сезнең игътибарга тәкъдим ителәчәк җыр, мәсәлән, Айсылу Насыйбуллинның әти-әнисенә махсус бүләк буларак яздырылган видеотасмага. Һәм бу затлы бүләк хөрмәтле адресатларына инде күптән тапшырылганда. Бүген без эксклюзив рәвештә әлеге күңелләрне эретерлек иҗат җимеше белән телевизор караучы тамашачыларын да таныштырга булдык. Рәхим итеп тыңлагыз, карагыз дуслар. Шәп җыр. Сезнең кебек җирне бизәп яшәү насыйп булса иде безгә дә. Имән кочагында сыйпап куян, әти-әни кебек бергә. Мил яшь булса мәңле күңелегез, бәхетегез булсын гомергә. Киләсе тукталышка юлыбыз тагы бер тапшыру героенда җылы хатирәләр саклаучы урын. Казанның Тельман урамы тирәсеннән узды. Кайчандыр һәм зак еллар биредә Айсылу Насыйбуллина җитәкләгән Тельман телләр өйрәнү үзәге эшләп килгән икән. Тельман урамы исеме генә түгел күрәбез. Инглизчәдән кешеләр сөйли, сөйләшә дигәнне дә аңлата шул. Әлеге үзәкне күз аллап диярсең. Зур түрәләр, танылган шәхесләр дә еш кына чит илләргә эш буенча юл алганчы нәкъ менә биредә Тельманда телләрен шыматканнар. Айсылу күп санлы хезмәттәшләре белән бергәләп, әнә шундый игелекле һәм бүгенге көн өчен бик тә әһәмиятле, кирәкле эшләр дә башкарган. Хезмәт юлын башлап җибәргән чакларында. Тыгыз, тугатылыгызны бернигә дә карамый. Мәхәббәтсез яратмыйча яшәү ярамый. Хәзер хәтерлим. Әле аның да мин ниндидер клип төшергән идем бик күп еллар элек. Хәзер табамын мин аларны. Кызганычка каршы. Ансы да шул туган ил белән бәйләнгән. Безнең әйе. Шулай тәрбияләгәннәр инде безне. Туган җирне яратырга, туган җирне хөрмәт итәргә. Әби бабайларны истә тотырга. Әмне җир эшләре белән шөгыльләнергә. Мин алдап тормыйм, Альбертима, мин ул әйберләрне яратам, эшли алам. Ләкин хәзерге моментта бәлки шул эш белән бәйледер инде. Вакыт җитеп бетми, чынлап әйтәм. Ләкин мин беләм, 100% әйтә алам. Бер 10-15 елдан соң, Алла белсә, мин анда казаначакмын инде җирдә. Чәчәкләр утырырга яратам. Ансы бар, барысы да бар. Әле дәвәтидән калган бөтен көрәкләр дә бөтен әйбер бар. Өченче тукталыш шәһәрнең үзәгендә һәм хайран бик тә булып чыкты. Айсылуны бүген инде үз гаиләсе һәм бу матур гаилә 7нче катта урнашкан, Казаныбызга биекләрдән сакланырга мөмкинлек биргән фатирда яши. Бирдә безне яңа гына ак халатын салган, чалда яшәүчеләргә якыннан таныш хөрмәтле табиб, балалар хирургы, данлыклы хастаханәнең баш табибы,
тапшыру героеның тормыш иптәше Марат Насибуллин каршылады. Үзе дә һәрчак мөлаим кеше Марат безне һәрчак хатыны яраткан хәләл җефете Айсылны каршы алган кебек кылач җәеп, ачык йөз белән каршылады. Кызыклы очрашуның дәвамы сезне Казаннан Казанга тапшыруның киләсе чыгарылышында көтә. Ай кебек сылу кыз белән ясаган тукталышларда яшәү сәләте проекты командасындагы талантлы һәм акыллы кызлар, танылган актер милләттәшебез Марат Башаров, үзебезнең җырчы Алсу һәм хәтта күренекле кинорежиссер Шон Кристофер Алистоунның үзе хакында да барачак. Телевизорларыгызны кабызырга онытмагыз. Хәзергә миннән чираттагы пока-пока барыгызга да. Янәдән бүгенгедәй нурлы, матур, яшәү ямен һәм тәмен аңларга ярдәм итәрдәй, рәхәтләнеп ял итәргә мөмкинлек биргән һәм кызыклы очрашуга кадәр.